Шекспир, Толстой, Туполев, Глинка. Әлеге шәхесләрне күсе йылында туу берләштерә. Бу елда туган кешеләр бер-берсенә ошаганмы? Аларга гына хас сыйфатлар нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Рөстәм әфәнде тикшереп тә карады инде менә тапшыру башында. Иң элек җавап бирик әле. Менә күсе йылына хас сыйфатлар нинди алар? Сезгә ниндирәк сыйфатлар туры килә? Рөстәм әфәнде сездән башлыйк инде. Бер гомумән әйткәндә мин ул хайваннарга бөтенләй ышанмыйм. Күселәр төрле булган кебек, күсе йылында туган кешеләр дә төрле характерда һәм төрле үзләрен тоталардыр, һәм төрле була торганнардыр. Шуңа күрә мин инде ул гороскопларга ышанып бетмим, бүтән ышанырга әйбер булмаса, шуңа ышанырга кала инде. Әле кешеләр үзләре дә бәлки күпмедер дәрәҗәдә үз-үзләренә ышандыру кебек кабул итмиләр микән менә шул ук астрологияләрне, йолдызнамәләрне, Гүзәл ханым, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, ышану ул кирәк әйбер, шулай бит. Без инде кичкенә вакыттан бирле ниндидер мөгъҗизаларга ышанабыз. Бу беләсезме нәрсә өчен кирәк? Кичкенә вакытта бала дөньяга килүгә, менә шушы куркыныч, билгесез дөньяга ул туада аңга нәрсәдер ярдәм итеп торырга тиеш. Һәм менә шушы мөгъҗиза баланың ниндидер адаптацион механизмы булып тора. Бу әйбер инде безгә киләчәктә зур үскәч тә кирәк була. Без ниндидер авыр тормыш ситуацияларына эләккәндә менә шушы мөгъҗизаларга я булмаса гороскопларга ышанабыз. Барыбер ышаныч дигән әйбер ул кешегә һәрвакыт кирәк. Кирәктер ул. Эльмира ханым, сез телевизиядә үзегездә тапшыруларны нәкъ менә әлеге йолдызнамәләргә багышланган күп кенә тапшырулар ясадыгыз. Сез үзегез әлеге мөгъҗизаларга ышанасызмы? Һәм нәкъ менә кемгәдер әйтәләр бит, әгәр дә синең йылың килә икән, сиңа һичшиксез әлеге елда уңыш елмаячак дигән сүзләргә. Бу Кытай календаре буенча безнең күсе йылы. Ул 25 январьдан үз көченә керәчәк. Безнең үзебездә яңа ел бит инде 1 январьдан башланып китте. Һәм менә көнбатыш гороскоплары белән карасак, астрологиясе белән карасак, безнең һәрбер билгедә туган кешенең ниндидер охшашлык сыйфатлары була. Әйтик, менә кәҗәмегез, аннан китә сукыяр, шулай ук. Монда күсе йылында туганнарга да шулай ук уртак сыйфатлар бар. Әйтик, менә күселәр бит инде аларның бик көчле сиземләү, интуиция диләр. Һәм алар һәр нәрсәне үз файдаларына җайлаштыра алалар. Һәм күселәр алар беләсезме, алар хәйләкәрләр. Алар бит туттырмыйлар, алар гел үз эшен эшлиләр дә, үзләренә кирәк әйберне алалар да качып китәләр. Аларны булай гына тиз генә тута алмыйсың. Алар акыллылар. Һәм шул ук вакытта аларның тискәре сыйфатлары да бар. Күселәр алар үч саклаучан. Күселәр аларга хас ниндидер үз сүзендә тору. Менә шундый сыйфатлар да бар. Ләкин бу сыйфатлар кешегә тормышта кирәк була һәр вакытта әлбәттә. Чөнки гел бер җайдан гына, бер уңай юлдан гына барып булмый. Тормышта бит гел керәшергә туры килә. Үзеңә максат куйсаң, максатыңа барырга кирәк. Менә күселәрне аларны чыннан да бик максатчан диләр. Һәм безнең килешмәүчеләр дә табылды. Ландыш, нидирәк фикер белән килешмәдегез? Эльмира ханымның күселәрне уңай яктан тасвирлаган барлык сыйфатлары белән дә килешәм. Туры килә. Ләкин менә тискәре сыйфатларга килгәндә үч саклаучан дигән сыйфат белән килешмәс идем. Шәхсән мин үзем бөтенләй үч сакламыйм кешегә. Сездә бөтенләй кире сыйфатлар юк, да? Кире сыйфатлар бар инде, һәр кемгә дә хас, ләкин үч саклау дигәндә менә андый нәрсә шәхсән миндә юк, Рөстәм абый, сездә бармы? Шуңа күрә әйтәм, бездә бөтенләй кире сыйфатлар юк. Юк, дөрестән дә менә хайваннарны чагыштырып карарга кирәк микән? Монда аерым менә күсене алып, нәкъ менә аның сыйфатлары һәм аның булган барлык үзенчәлекләре кешегә туры килә микән дигәнрәк фикер белән килешәсезме, Раил? Аңа килгәндә инде шуны әйтергә кирәк. Менә иң беренчедән шушы сорауга җавап биргәнчә, менә күселәр, күсе йылында туган кешеләр, алар ничектер менә балаларны башка йылдагы туганнар белән караганда күбрәк яраталар шикелле. Алар белән ничектер менә аларның тормышы
тормышы белән, аларның менә дөньядагы карашы белән алар гел бурчлы инде, аларга ярдәм итәргә тырышалар. Сез үзегездән чыгып әйтәсез? Мин әлбәттә бу фикерне инде күбрәк үземнән чыгып әйтәм. Менә балаларның ничектер менә тәрбияләүгә мөнәсәбәте, менә балаларга тәэсире менә шуннан киләдер дип әйтәсем килә. Инде теге әйтик негатив яктан или анда нидер начар яктан аларны менә 12 елга бүленә бит инде. 12 ел. Алар әлбәттә инде плюс яклары да бар, минус яклары да бар. Ләкин менә монда шуны әйтәсем килә. Әлбәттә күселәрнең, күсе елында туганнар, аларның менә ничектер агрессив булулары менә күренеп тора. Андый кешеләр белән сөйләшкәндә алар агрессиврак була. Ләкин агрессивны плюс яктан карарга кирәк монда. Агрессив булсаң, димәк син үзеңнең нәтиҗәләреңә, үзеңнең максатларыңа ирешә торган кеше. Менә бу инде шушы негативтан без яхшы якка чыгып китә алабыз. Шуңа күрә һәрбер кеше менә шушындый негатив булса да, уланы актив якта, яхшы якка әйләндерергә тиештер дип әйтәсем килә. Менә бит ул күсе елы, ул әйтте Кытай календаре дип. Кытай календарының беренче елы ул. Һәм беренче булган кешегә, беренче барган кешегә һәр вакытта да башың беләнме юлны ярырга туры килә, башыңны бәреп мишкеләрне ачырга туры килә. Шунлыктан күселәргә менә бу агрессив дип әйткән әйбер бик килешә минемчә. Һәм сез бит ул агрессивны да төрле яклап карарга мөмкин. Аны бит инде кайбер кешеләргә мәсәлән киресенчә агрессивлык җитеп бетмәскә мөмкин тормышта. Ул бит начар яктан әйтелгән агрессивлык түгелдер. Агрессивлык бу кыюлык, активлык дип карарга кирәк моны. Һәм күселәр елында игътибар ничек икән? Нәкъ менә әлеге елда туган кешеләргә, Дамир әфәнде, менә сезнең тормышыгызда очрашырга туры киләме? Менә мин күсе елында тудым һәм ел дәвамында миңа моны искәртәләр. Шул яңа ел алдыннан гына аның турында сүз башланам икән. Менә мин үзем күсе елында тудым инде. 60-нчы елда, күсе елында. Мин менә әгәр гороскопка дөресен әйткәндә, теге имеш-мемешләргә бик ышанмыйм. Аны нәрсә теге. Но менә күсе елында туганга күрәме? Минем теге күселәр белән ниндидер гомуми, ниндидер эш рәвешендә, ниндидер менә связь бар. Менә сезгә мин сезгә аңлатып күрсәтеп карыйм хәзер. Ничегрәк чагыла? Менә ничегрәк була. Менә мин авылда яшим. Гомере авылда яшәдем. Мин күселәр белән, ху хайваннар белән инде көн саен күрешмәсәм дә атнага бер күрешәм. Дус яшисез инде. Дус яшибез. Дус яшибез күселәр белән. Менә карагыз ничек. Алар без шундай ниләр максат куя торган дип әйттегез. Менә мин шуларга бик каты килешәм менә шул сүзегез белән. Алар күселәр шундай менә сарайга кирергә үзләренә юл ясыйлар. Стенадан тишәләр. Әгәр дә ул тишекне инде калай беләнме, бетон беләнме җавап куйсаң, алар бит кире артка китмиләр. Күсе ул шундай җәнлек, ул тагын юл эзли кирергә. Ул идәнне тишеп булса да керә. Әгәр идәнне бетонер итсәң, түбә тактасын тишеп керә. Менә шундайлар максатча. Бәлки менә бу шул үзенчәлек тә, менә шул сыйфат та минем үземдә дә бардыр. Менә эшчәнлегегездә аңлатып китсәк, ничегрәк чагыла ул сезне? Менә эшебездә ничек чагыла? 2009 елда без семьябыз белән инде бергә Açık havadagi татар этнография музейін açıp җибәрергә уйладык. Чөнки бу актуаль иде. Бу татарларның гына шундай татар авылы музее юк инде. Без аны кыскача татар авылы музей дип әйтәбез. Башка милләтләрнең бар. Шуңа күрә инде 2009 елда без моны максат итеп куйдык семьябыз белән açıp җибәрергә. Бик кирәкле татар халкына дидек инде актуаль проблемалар решәтергә дип. И шуны эшли башладык та хәзер açabız. Беренчедән açıp җибәрдек, музей эшли. Бүгенге көндә бик күп кешеләр кунакка киләләр. Шундый шуны әйтәсе килә, нәрсә белә, менә әгәр дә бәлки мин тумаган булсам, менә бу күсе җылында, шушы музейны җыярлык кеч җыймаган булырдым. Ни өчен? Чөнки 20 ел үтеп китте дә, менә 10 ел үтеп китте, 2009 башлаган быел битендә 20 ел. 10 ел үтеп китте. 10 ел үткәндә нинди әле проблемалар килеп чыкты, менә шул музейны оештырганда каршылык килеп чыкса да, без аны җиңдек кире артка бора алмыйбыз. Гаиләгездә тагын бармы күсе елында туучылар? Әле сез генәме шулай барысында алып бар? Менә күселәр белән башка елда туучыларның арасында сизгәнегез бармы берәр төрле ниндидер анда үзенчәлекләр, нинди хулыкта бәлки ниндидер аермалы һәм уртак яклар бардыр, кем белә? Кем әйтә ала? Без күселәр нинди генә шартларга да җайлашучан. Менә шуны әйтмәкче идем. Шүлгә илтеп куйсалар да, без анда яшәү җаен табачакбыз. Табарбыз, ашарга табарбыз, суда табарбыз. Менә шундый сыйфатларыбыз бар. Юкагына җайлашучан вакыйгаларга дип әйтмиләр күселәрне. Минемчә күселәр алар бик гаиләләрен яраталар һәм гаиләләрендә бик булышып, гаиләдә бик тату яшиләр. Әйтеп карагыз, шуны китәсем килә, Кытай халкы бит инде ул югары цивилизация халык, шулай бит, алар юкка гына менә бу гороскопларны уйлап чыгармаганнардыр.
Әлбәттә, кешеләр арасында менә бер елда туган, я булмаса бер ай эчендә туган кешеләр арасында уртак ниндидер ниләр бардыр, уртак әйберләр. Ләкин менә ул начар сыйфатларга килсәк, яхшы сыйфатларга килсәк, кешенең тирә-ягы, кешенең нинди гаиләдә тууы, алар барысы да йогынты ясый. Шуңа күрә бөтен кешендә бер нигә калып кагына салып фикер йөртү дөрес булмас иде. Үз өстендә эшләргә кирәк. Әгәр дә начар, синең ниндидер начар сыйфатларың бар икән холкында, аны да бетерү өстендә эшләргә кирәк. Бу инде менә шуны әйтеп китәсем килә мин. Күсе елында тудым дип караватта ятып. Мин әйбәт, миңа барысы да була. Бер момент бар, менә безнең Россиягә кагылышлы инде. Нишләптер күсе елында туганнарны һәм менә күсе елын Россиядагы халык ничектер бер негатив каршы ала. Ә менә чит илләр бар, башка илләр бар. Анда өйдә күсе булмаса, димәк синең өең, гаиләң тату түгел, анда ашарга ризык юк. Менә шундый мифический әйберләр бар. Күселәрне чит илдә бик яраталар. Россиядә инде ул ничектер беткән. Шуңа күрә менә телевизор караучыларга да әйтәсем килә, яратырга кирәк. Алар да шундый хайваннар бик яратып бетермиләр. Сразу әйтәм. Чөнки анда алар ауруларны тараткан. Бездә дә шулай. Безнең Кытайда, Япониядә, Һиндстанда аларга даже анда хайкәлләр дә куйганнары бар. Аларның анда мавзолейлары да бар. Бит инде акыллы хайваннар, юкка гына алар экспериментларны күселәр белән үткәрмиләр бит инде. Шулай бит хайваннар арасындалар иң акыллылар. Һәм быел 2020 ел күселәр өчен нинди килер? Бу хакта без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянык тапшыруы. Без бүген студиягә күсе елында туган кунакларыбызны чакырдык. Димәк, әле һаман да бу сорауга җавап бирмәдек. Менә 2020 ел күсе елы дип әйттек. Бу ел сезнең өчен ничек уйлыйсыз, аерылып торачакмы? Әллә ул гадәти һәм моңа кадәр булган шундый ук бер ел булыр дип уйлыйсызмы, Рөстәм әфәнде? Без инде ел сайын көтеп торабыз. Менә быел ниһаять тормышыбыз җайланыр, тормышыбыз әйбәтләнер, бөтен нәрсәләр артта калыр дип. Һәм менә быел biz инде тагын да үзебезнең көтәбез шушы күсе елында бөтен ничек дип әйтим инде дөньяда да һәм үзебездә дә, Россиядә дә, бигрәк тә Татарстаныбызда тагын да алга китеш булыр дип һәм үземдә гафитез монда бәйләргә кирәк безнең 2000 менә быелгы 20 елда нинди бәйрәмнәр булу белән. Бу бит инде безнең мәсәлән Татарстаныбызның 100 еллыгын без җәйкен Алла бирсә күсе елында була. Шулай ук безнең Бөек Ватан сугышында җиңгәнгә 75 ел була. Президент сайлаулары була Татарстан. Шуңа күрә менә ничектер шуларны бөтенесен бергә алсаң 2020 ел, быелгы ел инде бик масштаблы, зур, матур булыр дип көтелә. Ләкин монда шундан маска кирәк, 20 ел ул безнең нинди ел әле тагын? Высокосный. Шуңа күрә менә күсе елы дип әйтәләр. Ничектер шулай дип әйтәләр инде. Һәм ул ел сайын шулай туры киләдер күсе елында туучыларга. Сез менә 2020 елның санына игътибар итегез. 20 һәм 20. Менә мондый саннар ул 1100 елдан соң гына туа ди беләсезме? Бу бит искиткеч. Һәм әле тиз генә булмаячак диләр. Чөнки 2002 булды мәсәлән шулай. Һәм чыннан да шанасы килә. Менә бу 2020 ел ничектер тотрыклы ел булыр дип. Ул менә шушындый зур истәлекле вакыйгаларны үзенә сыйдырган. Һәм бу ел ничектер безнең исебездә истәлекле булып калыр дип. Чөнки гомумән менә бу фаразлар буенча 2020 ел тотрыклы тыныч ел булыр дип көтелә. Һәм финанс яктан да шулай ук әйтик кешеләрнең профессияларында уңышлар казану ягыннан да һәм гаиләдәге мөнәсәбәтләр ягыннан да мөнәсәбәтләр яхшылырга тиеш дип карыйлар. Һәр хәлдә без аны уңай, яхшы, позитив тенденциялы ел булыр дип каршы алабыз, каршы алдык һәм шулай булыр дип ышанабыз. Бигрәк елның ахырында менә бу позитив тенденциялар көчәячәк дип әйтәләр. Ну, күсе елы килде һәм дип көтеп ятарга ярамыйдыр инде теге хавадан күктән. Әйе, барыбер һәр кешегә тырышырга ансанлашыла. Әйдәгез видео язма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Заманында мен халық жыршысы, атаклы жыршыбыз Габдуллага Рахимкулов белән әңгәмә алып барган идем. Мен аңа шундый сорау биргән идем. Габдуллага, менә киләсе ел ул нинди ел булыр микән, бәхет алып килер микән? Безгә биргән барысы да Аллаһныкы иде. Кәбисә күсе елымы ул, дуңгыз елымы ул,
йылан йылымы барысын да Аллах берген. Һәм алда нәрсә буласын бір Аллах гына белә диде. Әмма ләкин шунда ул бер бик кызык кына сүз әйтеп куйды. Менә әле диде, кәбисә ел дип кайберәүләр курка иде. Ул зур фаҗигалар, катаклизмалар китерә дип әйтә диме? Ә мин алай дип әйтмәсем ди. Әгәр дә ди безгә 4 елга бер тапкыр Аллаһы бирә икән бер артык көнне ди, без аны изге эшләргә багышласак иде ди. Захит Махмеди булды бу, Кукмара районыннан. Монда күргәнебезчә килешәләр, күбесе аның фикере белән дә. Дөрестән дә Гүзәл ханым, менә бу шанулар, төрле юраулар, алар йогынты ясыймы кешенең гомумән ничек елны үткәрүенә, әллә әйткәнебезчә бу ничектер өстән килгән һәм үз-үзеңә ышандыру буларак кына кабул ителә микән? Әлбәттә, кеше мөгъҗизаларга ышанырга тиеш, позитив фикер йөртергә тиеш, шулай бит. Шул очракта миңа калса бар да әйбәт булачак. Гомумән кешегә бит инде менә үткәненә нәтиҗә ясаганда без күбрәк менә бу булмады, теге булмады дип күбрәк фикер йөртәбез, тискәре йокларга. Ләкин күбрәк менә шунга ирештем, менә бу килеп чыкты дип, менә шулай фикер йөртсәк, позитив якта миңа калса әйбәт булар. Һәм әйдәгез, күз елында туучыларны атап китик, менә тапшыру башында әйткән идек, монда Антуан де Сент-Экзюпери, Лев Толстой, Чернышевский, Туполев, Глинка, Эмиль Золя, Джек Лондон, Уильям Шекспирлар туган икән әлеге елда. Һәм безнең Татарстан кунакларыннан менә безнең студияда килгән кунаклар да инде күз елында туган. Шулай Салих Сәйдәшев 120 ел аны туганына, ул инде 2 мәртәбә 60 дигән сүз. Шулай һәм бик күп менә бу 20 ел, 20 елда бик күп юбилейлар. Хания Фәрхи 60 менә туган буларга. Салават Фатхетдинов, анда бик күп. Шуңа күрә менә Җәүдәт Фәйзи, Исмаил Шәмсетдинов, анда Ифрат Хисамов, анда Фатхрахман Әхмәдиев һәм язучылар, актерлар. Димәк, күз елда тумасалар да әлеге елда юбилейлар байтак. Алар күбесе туган. Шулаймы? Һәм тагын бер сыйфатларын санап китсәк, туучыларны, нәкъ менә әлеге күз елында туучыларны бер яктан мөлаем, икенче яктан без әйткәнчә инде агрессив дип әйтәләр. Бу чыннан да шулай микән? Менә бер яктан мөлаем һәм икенче яктан агрессив булып була микән ул? Ничек уйлыйсыз? Андыштыз. Миңа калса, беләсезме, без бит менә максатка ирешүчән дидек. Без чыннан да шундый кешеләр, күсе елында туучылар минем белән килешәдер. Каршылыклар туса, максатка ирешкән вакытта каршылыклар туса, без аны нинди дә булса юллар белән җиңеп чыгарга тырышабыз. Менә шул вакытта агрессия, шук активлык кушыла торгандыр инде. Ә менә бу сыйфатлар Эльмира ханым сезгә иҗатта ничегрәк ярдәм итте тормышта? Беләсезме, һәр вакытта да үзеңнең эшеңдә, үзеңнең профессияңдә актив булырга кирәк. Әгәр дә син битараф булып, миңа нәрсә бирерләр икән, көтеп утырсаң шулай итеп, алга барыш юк. Кеше һәр вакытта да алга барырга тиеш, яңалыкка омтылырга тиеш. Менә күсе елында профессиональ уңышларга ирешергә бөтен юллар ачыла инде, бары тик үзеңнән генә тора. Әгәр син тырышсаң, үз алдыңа максат куйсаң һәм шул эшеңне эшләп, ниндидер үзеңнең ирешергә теләгән биеклекләреңне яуласаң, димәк син чыннан да профессиональ уңышларга ирешәсең. Менә 2020 елда нәкъ менә шуңа юллар ачыла да инде. Аннан соң агрессия буенча шуны әйтеп китәсем килә. Без бит инде күбрәк шундый фикер ишетәбез, агрессия ул начар эмоция дип. Шулай бит, ләкин агрессиядә энергия бик күп. Агрессия ул күп эшләргә ярдәм итә торган әйбер. Шуңа күрә балаларны да менә агрессияны эштә калдырырга өйрәтергә ярамый. Алар ул агрессияны дөрес юнәлештә бурып җибәрергә кирәк. Агрессия ул бик кирәкле һәм файдалы эмоция дип әйтер идем. Аны куллана белергә генә кирәк. Һәм тагын бер кызыклы мәгълүмат бар. Ират күселәр күбрәк акыл белән эш итүчеләр дигән. Хатын-кызлар исә дөньяны реаль өчен барлыкта кабул итәләр дигән. Менә эш буенча Дамир әфәнде әйткән идегез. Дөрестән дә акыл сыйфатлары ягыннан, мәсәлән, инде үзенчәлекләр бар дип саныйсызмы сез башка елда туучылар белән чагыштырганда? Юк, мин алай дип менә санамыйм. Күсе елында туучыларда, әгәр дә менә мин үлем гомумән күсе елында туганмы, или башка дуңгыз елында туганмы, әгәр дә ул бик каты инде тырышып менә күсе шикелле теше белән, тырнагы белән эшкә ябышып эшләсә, аның эше алга китәчәк. Аның инде күсе елында тумаса да, конечно, барса да, бөтен кеше дә шуна да, кешенең үзеннән тора дип уйлыйм. Шулай әгәр дә эшкә шулай бик каты ябышып эшләсә, һәм инде принципиальный булса, үзенең максатын куйса, шуңа туп-туры барса, бер кайда борылмыйча барса, бөтен кеше, мин уйлыйм, бик матур итеп яши бу дөньяда. Менә эмоцияләргә караганда, хыялларын тормышка аштыра.
Иратларда ничек уйлыйсыз, Раил? Эмоцияларга караганда акыл белән күбрәк эш итәм дип уйлыйсың, мәсәлән, син үзеңнең һөнәреңдә? Ул нинди эштә бит? Әгәр син өеңдә, гаиләң турында уйлыйсың икән, аның кичерешләре белән әйтик килешеп яшисең икән инде, һәм булышырга телисең икән, әлбәттә инде монда менә шушы кичерешләр дә була, һәм акыл ягыннан да син дөрес юлдан барачаксың. Эшкә килгәндә инде мин үземнең әлбәттә ул без өчен шундый зур илдә яшибез, Татарстаныбызда алда киткән. Анда инде әлбәттә акыл белән эш итү, менә миңа шушы елда туган, миңа булышадыр дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә аны менә килешәм мин бу сүзләр белән, чөнки һәрбер кешедә инде ул эшләгәндә акыл белән эшләргә тырыша. Кайбер кешенең төрлечә килеп чыгадыр, ләкин тырышуы менә ул акыл белән. Без шулай татар халкы, мөселманнар менә шулай ияләшкән инде. Профессияларга да кагылмый, менә без психологлар күбрәк уй хисләр белән, монда иратлар турында бар да, хатын-кызлар менә күбрәк дөньяны чынбарлыкта, хатын-кыз күсе елында туган хатын-кызлар турында бара. Алар дөньяны менә реаль чынбарлыкта күрә һәм шулай ук инде ниндер бу очракта хисләргә өстенлек бирми дигән кебегрәк фикер. Психолог иратта була бит. Ират психологларда бар. Менә мин шуны Ират психолог булганда, әлбәттә аңа эмоциялар белән эшләргә кирәк. Чөнки син үзеңнең эмоцияларыңны белмәсәң, син үзеңнең клиентларыңның эмоцияларын белә алмыйсың. Берничек тә шулай бит. Теге күсе елында туган хатын-кызларга килгәндә инде реаль анысын мин әйтә алмыйм. Мин күбрәк үзем эмоциялар белән эш итә торган кеше, бәлки профессор касында ул шулай килеп чыккандыр. Гомумән хатын-кызлар әлбәттә алар эмоциональ кешеләр. Алар шул йомшаграк, эмоцияларның күбрәк чыга. Ул дөрес тә минемчә. Бездә менә тормышта безнең эшебездә шундый хисле тапшырулар алып барабыз бит, хис белән бәйләнгән. Минем олы кызым шулай күсе елында туган, 2008 елда. Шуннан чыгып та күсе елы минем өчен бик уңышлы дип әйтә алам. Аллага шөкер, Таңсылу кызыбыз үсеп килә, 11 яшь. Менә ул реаль карый тормышка. Ул нәрсә белән бәйледер, бәлки алар бит әле күсе еллары, агач күсе елы, ак металл күсе елы, менә шуның белән дә бәйле була. Бәлки характерга да йогынты ясый торгандыр. Рөстәм әфәнде, менә иҗатта, җырларда күсе образы дип әйтик инде, ничек чагыла икән ул? Андый бармы гомумән безнең татар халкында иҗатлар? Мин инде башта да әйтеп киткән, гомумән мин ул хайван ялларына менә сез сөйләшә башлагач кына әзрәк әзме күпме теге керә башладым дип әйтим, мин гомумән үзем олай бирләргә ышанмыйм. Нинди генә елда тусаң да, нинди генә айда тусаң да, син әгәр дә тырышмасаң, күтеп ятсаң, күсе алып килер әле, мин ашап алыйм әле, ял итеп алыйм әле дип ятсаң, булмый инде ул. Шуңа күрә кайсы елда туганда карамастан, иҗатта да, бөтен эштә дә тырышмасаң бер нәрсә дә булмый. Эльмира ханым, ничек уйлыйсыз? Елның уңышлы килүендә сезнеңчә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Елның уңышлы килүендәме? Ну, елның уңышлы килүендә һәр кеше өчен ул үзеннән тора инде. Әгәр дә син үзең тырышасың икән, үзеңнең ниндидер эшләреңне, планнарыңны тормышка ашырасың икән, әгәр дә син һәр вакытта да эзләнүчән кеше икәнсең, һәр вакытта да менә шушы үзеңнең максатларыңа ирешсәң, эшләреңне эшләсәң, кеше һәр вакытта да канәгать була. Ләкин ничек кенә булмасын, менә бу агрессия дигән нәрсә, эмоциялар дигән нәрсә һәр бер кешедә булырга тиеш. Чөнки әгәр кеше бик теге русча сухар диләр инде, менә шундый битараф булса, үзенең хисләрен белдермәсә, ниндидер җыклап йөри торган булса, ул кеше белән аралашу да күңелле түгел. Эмоциялар алар кешене бизи. Һәм эмоциялар алар бигрәк тә сәнгать кешеләренә, әдәбият кешеләренә булсын. Алар бит менә язучылар да әсәр язганда алар салкын акыл белән генә язмыйлар. Алар бит һәрбер образны үзләренчә күреп, вакыйгаларны үзләренчә сурәтләп, менә шуларны үзләре тасвирлап, менә шулай итеп язалар. Әгәр никадәр аның эчке дөньясы, фантазиясе бай булса, ул шулкадәр тирәнрәк итеп моны чагылдыра ала. Һәм мин әйтирем, менә бу агрессивлык, активлык, бу максатка омтылучанлык, алга баручанлык, гел менә ниндидер яңалыклар эзләп, бер булганнар белән генә канәгатьләнмичә, нәрсәдер менә һаман нәрсәдер җитми кебек, менә нәрсәдер яңа бер табасы килә, үзгәртәсе килә. Бу сыйфатлар барысы да бик әйбәт, эмоциялар да кешене байыта, тутыра. Һәм мин әйтирем, менә бу сыйфатлар гомумән бу типик сыйфатлар. Менә шушы елда туган кешеләр өчен ул типик сыйфатлар. Әлбәттә ул һәрбер елда башка билгеләргә дә хас. Ләкин шулай да менә булар
менә нәкъ буларны шушы сыйфатлар белән сурәтлиләр икән. Димәк, ул аларның һәрберсенә дә хас дип әйтергә була. Әйе, әле шул ук вакытта һәр кеше үзенең язмышын үзе яза диләр, димәк. Үзе яза, дөрес Күсе елда әйтәсез. тугансызмы сез, әллә башка елдамы, ансы мөһим түгел, иң мөһиме 2020 ел сезгә уңышлар гына китерсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын. Амин. Әйе, шулай.